Йорт иленең кадерен белеп, оның бар байлыгын тиешенчә баһалап яшәй Капсак Аскар авылы халкы. Янтиягын әллә ниндәй сит тарафтарга алыштырга теләмәгән эшияр ихлас халык бында. Көн күрешен көндән-көн яхшыртырга тырыша. Матур йорттар калкып сыга, лаеклы алмаш үтә. Бер-береннән күреп сәмләнеп дөнья көтә. Бүген тормыш программаһы республикабыз сәнгатенә, фәненә билдәле шәхестәр тәрбияләгән Әлшәй районы Капсак Аскар авылында. 12 елда хозяйство таркалгас, тоже халык югалып калманы, безнең халык эшсән, тырыш. Һәркем кемдер үзенең эшен башланы, кемдер үзенең нәендә личный пособный хозяйствоны үрсетеп арттырып җибәрде. Авыл тормышында да тырышып яшәргә була, чөнки һәр нәмә кешенең үҙенән тора. Хәзер минең укучыларым да был эште шөгыльле дәвам итәләр. Идүкәй гаскәрендә һугышкан капсактарга бирелгән ерләрдә урынлашкан борынгы тамырлы Капсак Аскар. Идүкәй бей вакытларында был авыл тарафтарында уга буйган Капсак гаскәрләре урынлашкан була. Үзенең еңүле яударыннан һуң Идүкәй был урындарды Капсактар карамагына калдыра һәм халык телендә был төяк Капсак гаскәре булып урынлаша. Һуңрак авыл булып уйышкас, үзенең тәүге атамаһын югалтмай. Капсак Аскар авылы булып йөри башлай. Иң беренче документ булып тора 1816 елдагы Рәвез документы. Менә шул документта безнең авыл Капсак исеме белән инеп калган. Унда өстәлмә мәгълүмат бар. 1712 елда Аскар исемле авылдан бер төркем кешеләр күсеп килгәннәр. Кантон начальнигының ялмаһы буенча. Интелле авылда 44 гаилә яшәгән, 34 күсеп килгән. Шуларның бер гаиләһе Харытау өлкәһенә күсеп киткәндәр дә рөхсәт алып, кире әйләнеп кайтмаганда шул бай килеп сыга 77 гаилә яшәгән 1716 елда. 1734 елга Рәвез документы булса, безнең авыл Капсак Аскар исеме белән тарихка ингән. Безнең бүгенге көндә Капсак Аскар авыл биләмәһенә 3 авыл керә. Һәм 4нче авыл менә безнең әле яңа гына эш башланык, яңадан барлыкка килү. Ул беткән авыл, Баландин тотала, уны әле тәргәдә эше бар. Капсак Аскар авылында 248 өйдә 651 кеше яшәй. Бүгенге көндә безнең менә һәр бер авылда клубтар хакланып килгән, медпунктлар эшләй. Һәм бүген менә безнең Капсакта центральный библиотека эшләй, почта эшләй, мобильный банк, фаплар полный иде. Бүтән нәмә бар. Мәктәп, полный средний мәктәп эшләй, һәм аның филиалы Атрада авылында начальник классы бар. Тагын да бездә 6 ара исеме бар инде. Каралар, Казактар, Тазлар, Сываштар, Майрыктар. Мин белгәндәре шулай. Мең һәм Капсак вәкилләре был төбәкте юкка гына төяк итмәгән. Уңдырышлы ирдәре, иркен яландары, армыт таудары, тулы-һулы елгалары үзенә тарткандыр. Борындан халык йылка аҫрап, ҡымыҙ бешеп, бал ҡорттары тотоп көн иткән. Тырыш, эшйәр ғаиләләр был кәсепкә бөгөн дә тоғро ҡала. Мин председатель булып эшләгәндә без менә беренче урын, икенче урын, ат сабышы, көрәш, менә халыктың актив, шундый тырыш, шуна менә һөтсөлүк буенча хозяйство булганча безнең менә даяркалар бүтән сәхнәгә сыгып районный почетный грамоталар, заслуженный работниклар, орденнар, ул яктан халык тырыш бит. Авылда бернисә пилорам эшләй, 10-15 мал тоткан, уларның даялы ниләре белән халык тырыша, яшәргә тырыша. Сәмигул Интер гаиләһе Капсак Аскар авылы горурлыгы. Бөтә башлангыстар олы буындан килә. Гаилә башлыгы Сабит Салават улы заманында Октябрьдән 50 еллыгы исемле колхоздың ал бирмәс намыслы механизатор була. Тормыш иптәше Зәлия Марат кызы почтада эшләй. Колхоздар беткәс, олар аптырап калмай, фермер хуҗалыгына са. Бүген уларның эшен балалары, килен кияүдәре дәвам итә. Азамат менән без
14 ел бергә гомер итәбез. Авылга өйрәнүе бик кыен булманы, чөнки безнең авыллар бик якын урынлашкан, безнең гореф-гадәттәр, йолалар шул тиклем охшаган. Шуның өчен дә миңа бу авылга өйрәнүе бик авырдан булманы. Каршыда гына безнең кайнам менән кайным яшәй, бер як күршеләр Газимин агай менән Гөлнара еңгә яшәй, улар да Самигулиндар һәм күршеләр менән бик аралашып, тату яшәйбез. Күршеләр генә кайнам менән кайным яшәгәс, улар безгә һәр вакытта ярдәм итәләр. Улар һәр вакыт ярдәм кулы һуҙырға әҙер торалар. Балаларҙы ла үҫтереүе улар менән еңелерәк булды, чөнки улар безгә балаларҙы ла ҡараштылар. Ошо матур итеп оло йорт төҙөп керҙек. Уларҙың ярдәме менән йорт төҙөргә, донъя көтөргә улар һәр вакыт безгә ярдәм итеп торалар. Сәмиғуллиндарҙың бөгөн 200 гектардан ашыу ере, ишле техникаһы бар. Бер урам булып ултырган ғаилә күпләп мал аҫрай, ҡош-ҡорт тота, умартасылыҡ менән дә шөғөлләнә. Умартасы уҡып сыҡтым. Уҡыған профессиямды умарта не тотайым тип ауылда ҡалырға булдыҡ инде. Шул мал ауылда, тырышшаң ауылда йәшәргә була. Бөгөнгө көндә не умарта бар, мал бар, ат та бар, һарыҡ та бар. Biz ҡулдан килгән ниләрҙе тотабыҙ инде. Ҡош-ҡорт, балаларҙы эшкә өйрәтәбеҙ. Үҙебеҙ дә бит инәләргә ҡарап өйрәндек бит инде. Аллар аша үҙебеҙ кеүек өйрәнһеннәр дип. Киләсәктә ауылда йәшәргә уйлайым. Тырыш ғаиләгә ҡарап һоҡланмау мөмкин түгел. Зәлиә Марат ҡыҙы халҡыбыҙҙың боронғо кәсептәрен дауам итеп бала суға, бәйләм бәйләргә, түшелдеректәр яһарға ла өлгөрә. Төрлө конкурстарда ҡатнашып, призлы урындар яулай. Гел бергә, бүтән эшләрҙе бергә эшләйбеҙ, бер һүҙҙән. Ҡул эштәренә оҫтамын, бәләкәйҙән үк оҫтамын. Инәйем бала суға ине, анан бәләкәй саҡта уҡ, анан бала суғырға өйрәндем. Йән-йәнсәрҙәремә, мына килендәшемдең бер ҡыҙына өйрәттем. Бала суғырға, ул да конкурсларҙа йөрөп, урындар алып ҡайтты. Мына үҙемдең ҡыҙымдың, киленемдең балаларына ла өйрәтәм. Донъя көтөү өсөн бөтә шарттарҙа булдырырға була. Үҙең тырышһаң, беҙ иптәшем менән малда тотабыҙ, иптәшем минең умартасы, ул умарта тота, бала йыртабыҙ, бергәләп бер-беребеҙгә ярдәм итеп, бергәләп эшләргә, йәшәргә тырышабыҙ. Зәлиә менән Сабит Сәмиғуллиндар бер ҡыҙ, 2 ул тәрбиәләп үҫтергән. Бөгөн инде йәндәренә үҙҙәре белгәнде өйрәтеп, йәштәргә матур өлгө булып тора. Улым минең бәләкәйҙән шиғыр һөйләргә яратты. Ул бәләкәйҙән шиғыр ятлап, шиғыр һөйләп, төрлө конкурстарда ҡатнашты. Сәсәндәр бәйгеһендә лә ҡыҙым Самира менән икәүләшеп сәсәндәр бәйгеһендә ҡатнашып, улар призлы урын яуланылар. Ярәне атай йылын үреп, Аҡбулаттың ярһыу аппағым, әсәм һуҙа дәшәт ҡылысының, ҙур яуҙарҙа еңеп ҡайтҡанын. Мин фронтҡа китәм, иптәштәр. Ышан, атай, һин эйәрләп биргән Аҡбулаттым минең ябынмаҫ. Йәшең тамған был ҡылысты, әсәй, һуғарырмын дошман ҡанында. Бер-береһен аңлап, хөрмәт иткән. Бар эште бергә башҡарып йәшәгән ғаиләнең тормошы йәмле, донъяһы ҡотло, балалары тәүфиҡлы. Ауылыбыҙ ошондай ғаиләләр менән күркәм. Безнең ата-бабалар борындан белеп килгәннәр урындың яҡшы икәнен. Кетүлек бар, һыу бар, йылға бар, бесәнлек бар, ялан иген сәсергә, бөтөн условия бар. Бөгөн бер ердә буш ятмай. Безнең әлеге көндә зур безнең производительләр бар, ер эшкәртүсе, безнең башҡорт иген компаниясы берлектә. Шунан тагын безнең фермерлар бар. 2 үҙебеҙҙең яңы фермерлар үтеп сыҡты. Алар тоже тырышып эшләй. Тоже аларга теге сезонный эшкә киләләр, халыҡ диярле битәләр. Шунан тоже безнең ерләрҙе арендовать итәләр, ниләр күп кенә ниләрдән, тирә-яҡтан. Бөгөн көндә ергә һорау бар. Әле менә бүгендән килеп ер һорап эҙләп йөрөләр. Даже сит районнардан 2-шәр этажлы йортлар һалалар үҙләренең ҡуллары менән, үҙ көсләре менән. Мына безнең анда Гимальдинов Әлмир дигән бик оҫта егет, төҙөүсе, Уфаларға ла барып өйләр төҙөп ҡайта. Мында ла туғаннарына үҙләренә үй һала. Иптәше мәктәптә уҡыта, мына дигән балалар үҫтерәләр. Шунан безнең мына Габитов
Фәрхәт исемле егет тоже умарта тота, өлгерә умартаһында барып стройкалла эшләп кайта. Хатыны безнең центральный почтала эшләй тоже бик өлгеле матур семья. Мына шу Әлшәй районында мин уйлайм, мына шу техника иң күбе Капсактадыр дип. Мына шу бесән әзерләү, бесән сапкыз, пресс, мына шундый рядовой Капсакта яшәгән кеше имит итә 200 трактор, пресслар бар, рулонный пресслар бар, косилкалар бар, современный сеноуборочный, сенособирающий техникалар, грабелкалар виз бар. Без алдан әйтеп килдек, рынок үзенекен эшләсәк, рынокка соответствие итеп яшәмәгән кешеләр төшеп каласаклар, тырышыгып, техника алып калыгыз, җир алып калыгыз, мин әле лә әйтәм, җир алып калыгыз. Современным вакыт итер, җирде ала алмаска может. Бүген уйлагыз, рынок ул жесткий механизм. Кыпсы Гаскар авылы күрнекле кешеләре менән дә билгеле. Физика-математика фәннәре докторы Миңлегөл Сәгадәт Киреева ошо авыл кызы. Театр сәнгать осталары Гата Арсланов, Гашия Абдгилдина, Минзилә Хайруллинала Кыпсы Гаскарда туган. Хуйдыстаһы Рәйфә Садиқова, Йырсы Гүзәлия Әхмәтованың ошо бәрәкәтле ирдә кенде каны тамган. Шайхуддинова Марфуға Ялил кызы, заведующий фирмой. Біздің фирма, етеклеген фирма, районда бірінші түгіл, даже Башқұртстанда бірінші орынды яуланы. Шының үшін аны ебәрділер Мәскәуге. Ұшы колхозда 50 ел эшләнем. 12 елын парторг болып эшләнем, 12 елын қалғандарын главный инженер-строитель, и соңғы елларда газ үткәрү буенча күп йөргә туры килде. Әллә ничә Мәскәүгә барырга туры килде. Газ үткәрү өчен чөнки госплан СССР дигән ни бар? Мәскәүдә бар иде. Шуның рөхсәтеннән башка газ үткәрү булмай. Даже ошо клубларны салдык. Аларында рөхсәте кирәк Мәскәүдән. Мәчетте салдык, тоже аларында рөхсәте кирәк. Бу Мәскәү юлларын күп тапарга туры килде. Борындан Кыпсы Гаскар авылы үденең отталары менән дан тота. Мирас һәм Нурәхмәт Батталовтар скрипкала уйнаган. Мөхәммәд Шәхәкимов курайда алдыңлыкта бирмәгән. Минемырда Миньяров буйма баскан. Зөләйха Яппарова менән Зөһрә Әхмәтова бала суккан. Минзилә Муллагылова бүген туган авылында әсәһе кәсебен дәвам итә. Мин әлеге көндә Кыпсы Гаскар орта мәктәбендә 25 ел эшләйм, эшләп йөрим. Мин мәктәпкә эшкә килгән вакытта Амирөш Пасылторгтан бала суга торган станоктар алып куйган. Ничәптер алып куйган, но алар берһелә эшләнеп белмәй яталар инде. Мин аларны эзләп алып табып каранымда, мин аларны яйлап кына хугып карый башладым, була эшләп була микән дип. Чөнки минең каным мәһенгән бала сугу. Минең инәем Зөһрә Әхмәт кызы төп бала сугучыларның бере. Ул 16 яшында беренче баласымды хугып беттем ди. Оның апаһы Миякә районының Артау авылыннан Рәхимгулова Мәгүдә Арғынбай кызы нан өйрәнгән. Кыпсы Гаскар авылында инәем өйрәнһә, әлеге вакытта Сурай авылында Гөлчәчәк дигән апайым баласы, Яңымсак авылыннан Мәгүдә бәйемнең егенсәре Зиләпай хуга. Зиләпай әлеге вакытта 2 кызы белән бергә бұл шөгыльдә дәвам итә. Мин бала сугышлар династиясының 4нче буынымын. Бүген дә башкорт рухын, моңын хаклап, халкыбызның матур традицияларын югалтмай, тырышып дөнья көткән, булдыклы ла, һәләтле лә замандашларыбыз белән матур Кыпсы Гаскар авылы. Минзилә Зөфәр кызы Муллагылова Әлшәй районында гына түгел, бөтә республикага, хатта илгә даны таралган оста бала сугысы. Инәем үзе эшләй баласы хугып утырыр иде. Аларга әкият һөйләп утырыр иде. Ярларын ярлап утырыр иде. Эшкәлә улымды атаһы юлынан китте. Техника менән шөгыльләнә, техника менән шөгыльләндергә ярата. Кызым да инәемдең инде миндә лә кызымда ла инәемдең шөгыльләрен дәвам итә, кул эшләр эшләргә ярата. Авылда яшәһәк тә, каланан бердә кем яшәмәйбез. Газ бар, ут бар, өйдә һау бар, бер кыенлык та юк. Басыра имтихан, мал асрарга мөмкин, күп мазраһың асыра, бакса үстерһәң, бакса үстер бала. Үзеңнең шөгылеңдә асып,
Bütün эшләрдә эшләргә була. Алла үрһәп хаклый алгысык һәм мин дә тик утырмам, ошо бала согу эшенә ныклап я китермен дип уйлайым. Чөнки бала сорап йөрүчеләр күп. Халкы тырыш, сәмсел булганы өчен тормыштары етеш матур кыпсагаскарларның. Авылда эспиларам эшләй. Райондагы иң күп техникала ошо төбәктә. 71 берберәмек трактор, 17 йөк машинаһы, өй һайын тиерлек еңел автомобиль. Малханала ишле, 1000 ярым эре мал, 2000-гә якын харык, 55 баш йылкы малы бар. Тырыштарга, булдыкларга һәр сак уңыш юлдаш була. Авылдың бүгінгі күндә менә безнең ялты урыннар бигрәк күп. Безнең хатта тирә-яктан, бөтен тирә-як калаларда менә бүген бөтенде пандемия булгас, теге ил границалары бикле булгас, бөтен халык менә безнең елга буенда. Менә безнең ушында шишмә менә бүген тора, дигән шишмәгә халык шунда килеп ялты. Дим буе тулы халык. Шуннан безнең бар элекке карьер. Шунда анда көндез сезонный вакытында 300 кеше килә. Шуннан безнең менә шарлаук дип элекке тирмән урыны. Анда халык тау бар, безнең менә Сатыр тау бар. Эткенәй тауы. Анда безнең Эткенәйгә даже менә иштеп күрәһезләр нидәләр. Усуслар киләләр. Парапланистлар ниләр. Тирә бөтен Уфа стәрле шуннан. Бик матур. Безнең юлда менә халык тоже бик матур урында урнашкан типлекләрендә. Горурланырлык табигать кымырткаларына ла бай Кыпсагаскар авылы. Меңәр елдар сирен хаклаган Сатыртау, бурмаланып аккан Ярсы Дим елгаһы күптәрде хайран калдыра. Шуга ла был төбәкте туристлар да үз итә. Безнең Кыпсак-Аскар авылы халкы Башкортстанда туризмды үстерүгә лә зур өлеш индерә. Бunda безнең башкорт ихатаһы этнографик, тарихи һәм гастрономик өлеше булып тора. Бunda туристлар килеп ашайдар. Әзерләйбез борынгы башкорт милли ризыктарын. Казанда аш пешә, самавыр кайнай, борынгы ризыктар әзерләнә. Килгән туристлар кемдәрдер, кунактар балык тоталар, аръякка сыгып йөриләр, ук аталар, хөнгө менән уйнайдар. Бундагы этно бәләкәй генә вольерларда кәзәләр, бәрәстәр, тавыктар, өйрәктәр, шуларды бер дә күрмәгән балалар күреп, шуларды үз куллары белән ашатып, күңелдәр булып кайтып китәләр. Бүген Кыпсагаскарда мәдәният йорты, медицина пункты, почта бүлексәһе, мәсет, балалар баксаһы, урта мәктәп бар. Укучылар белем һәм хиллек дөньяһында кайнап яшәгән өчен бөтә нимә хәстәрләнгән. Якты сыйныфтар, үз эшен яраткан, алдынгы алымдар кулланган укытучылар коллективы, мәктәп янындагы емеш-еләк баксаһы. Мәктәптә бөтә 86 бала, 5 авылдан киләләр. Әтрәттә яшәү филиал, анда 5 бала. Харыш, Тәвәтәй, Себенне, Яңа Кыпсак һәм олы класслардан әтрәт авылдан киләләр. Мәктәптән горурлыгы укучылар һәм укытучылар инде. Менә безнең укучылар 100 балга биргәннәр дә бар. Медка кергәннәр дә, авиационныйга кергәннәр дә һәм башка Башкортстанның югары уку йортларына кергән студентлар. Кыпсагаскардар борын-борындан һәвәскәр артистлар менән дә билгеле. Әхирәттәр фольклор ансамбле авылдың гына түгел, райондың да йөҙөк кашы. Елда бұл әхирәттәр ансамбле барлыкка килде. 2004 елда инде ысынлап та халык исемен яуландар. Кайда ягына булманык дигәндә була, Өфөләлә булдык, Бәләбәйдә, Кушнаренкала, Истәрле Тамак калаһында, Дәүләкәндә без ошо коллектив менән бик яхшы сыгышанык. Без һәр вакытта беренче, икенче урыннарда яуланык инде. Әбиелдән килен булып төштем инде. Хәзер 31 ел был авылга килен булып төшкәнемә. Авыл мине бик йылы кабул итте. Авыл халкы бик ихлас, әүдем шундай.
нинди саралар үткәрһәк тә катнашып, мине ярдәм итеп торалар. Балалар да, олылар да, катын-кызлар менән бик әүдем эшләйбез. Катын-кызлар дигәндә, агинәйҙәр коллективы бар, менә ошо ахирәттәр һәм авыл советы катын-кызлары рәисе менән берлектә инде бөтә сараларҙы да үткәрәбез. Һанап киткәндә инде бына яңыраҡ кына сәсеү байрамы үткәрдек. Урам байрамдары үтеп тора йылда тип әйтерлек инде. 17 йылда авылыбыҙҙың 255 йыллығын үткәрдек юбилейын. Менә шундай сараларда бөтәһе лә әүҙем катнашалар. Ҡыпсаҡ Асҡар ауылында шул тиклем уңған, оҫта апайҙар йәшәй. Мин мына Әбйәлилдә, мәҫәлән, сәксәк беҙҙең яҡта юҡ, беҙҙә уны бауырһаҡ тип әйтәләр. Беҙҙең еңгәйҙәребеҙ ошо сәксәк бешереү серҙәрен өйрәттеләр беҙгә. Мин иһә инде үҙемнең яҡтан буҙа ҡойоу серҙәрен өйрәттем, бүлештем үҙемнең килендәштәрем менән. Хәҙер бөтәбеҙ ҙә ошо буҙаны тәмләп эсәбеҙ, яраталар. Ҡыпсаҡ Асҡарҙар хәҙер ошо буҙаға өйрәнеп тә бөттөләр инде. Был ауылдың тәбиғәте шул тиклем матур, бер яҡтан тауҙар теҙелеп киткән. Аста Дим йылғаһы бормаланып ага. Урмандарға бай, ялан баҫыуҙарға бай, бөтә яҡлап та уңайлы ерҙә урынлашҡан был ауыл. Һәм, әлбиттә, был ауылда йәшәүселәр ҙә күңелдәре менән бик матур. Йыр-моңға байҙар, эшсәндәр, йәштәр күпләп ауылда ҡалалар. Бына, мәҫәлән, минең күҙ алдымда ғына 3 урам барлыҡҡа килде. Йәштәр урамы, Күгәнәй урамы, Низамов исемендәге урам. Әлбиттә, йәштәр күберәк ҡырҙа эшләйҙәр, шулай ҙа ауылда йорттар төҙөйҙәр, ауыл йылдан-йыл күркәмләнә, матурлана, балалар уҡырлыҡ мәктәбебеҙ бар, Аллаға шөкөр, ауылыбыҙ үсә. Тырыш, әҙәпле, тәрбиәле халыҡ йәшәй Әлшәй районы Ҡыпсаҡ Асҡар ауылында. Туған тупраҡ ҡото, намыҫлы хеҙмәт, тамырҙар тойғоһо, бәрәкәтле, бәхетле итә уларҙы. Халыҡ тырышып, ярышып, мал тота. Йәшләр менән әле бөгөн көндә менә Себердән, менә әле беҙҙең Себердәге яҡташтарыбыҙ йәшәгәннәр, уже күпләр беҙгә килделәр, менә ер һорап. Йәш үтә, өй һалырға урын бирегеҙ. Менә яңыраҡ кына әле беҙҙең 2 семья тоже өй һалдылар, матур итеп. Себердә йәшәләр, бер яҡҡа ҡайтабыҙ дип. Шунан тагын 2 семья килде, тоже ҡырҙағылар. Беҙҙең Ҡыпсаҡта матур ер юҡ диләр. Ауыл кешеһе ул эш белән тәрбиәләнеп үткәс, ул тормошто, ауыл тормошто, ауыр тормошто еңел үткәрә. Даже мына һуғышта ла ауылдан сыҡҡан, мына шу кадрдар, ауылдан сыҡҡан кадрдар, неләр. Олар еңелерәк үткәргәннәр һуғышта, и еңел күтәргәннәр. Основной тяжелый эште алар башҡарғаннар. Шуңа ҡарап инде мин сөйләнә будущее ауыл бөтмәҫкә тейеш, ауыл йәшәргә тейеш. Ул рынок тип, рынокка сәпсен бирелеп китеп, ауылды оноторға ярамай. Ауылға бирегәрәк возможность, ауыл халқына ері белән заниматься иттен, бөтә возможность бирегәрәк. Ул хат маленький бизнес, худ ат тоттон, худ ҡымыҙ эшләһен, шундай возможностьлардан өҙөргә ярамай ауыл халҡын. Киләсәк ауыл ҡулында.